Мен бірінші шырақта жыршы түгіл, актриса. Надо мной нельзя смеяться и угорать. Татарстанда ең популяр балалар арасында жыршы, ол мен. Өзіме, 210 мың тұтамдар мен. Эстрададан кету деген сөз, это же конфиденциальная информация. Анда меня нешіктір поддерживает мені, мұнда yok. Өзімні жоғалттым деп тәгім. Ойлайм. Элвин Грей шекілі обратно қойтырға, опозориться етіп. Cringe. Сәлем, достар! Сіздің білен мен Айгүл Бұрханова, һәм сіз келді кеті шоу тапшыруының яңа шығарылышын қарайсыз. Бүгін бізде қонақта мүләйім, сәләтлі жыршы, яңа өлкелерде өзін сынап қарарға бір де қорықмаған кіші Лейна. Сәлем! Сәлем. Лейна, еш сәләтлі жыршы, яңа үрләр яуларға қорықмай, өзін рус эстрадасында сыный, өткен, өз сөзлі, ашық. Оқшы йылдызлығында туған. Нешік хәлләрің? Барысы да яқшы бұғай, міне уянып келем. Но бұлай олсақ, әйбәт, барысы да әйбәт. Ғымыми алсақ, барысы да әйбәт. Ярый, өзіңнің яңалықларың турында сөйләп кетәлі бізге. Мен қалса, міне бұл яңа өлкәләр деп әйттім, сен жыршығына түгел, сен әлі өзіңні даған нендейдір башқа өлкәлерді сынап қарайсың, нендей өлкәлер ол? Өзімні блогер шекіліден көрсетемін де. Но міне мен инде элеккеден бирле дип әйтим соң инде үземне видеога төшерәйдем. Мин театральныйны бетергән кеше, шуңа күрә мин беренче очракта җырчы түгел, үзем өчен актриса һәм артист. Кешегә ошый минем видеолар, мин инде шигырьләр дә яздырдым. Хәзер менә юмористический видеолар төшерәм. Алар кешегә ошый. Җырлыйм да, бөтенесен эшли алам. Хәзер инде менә әле подруга белән фотосессияларда үткәрәбез. Мин дә күргән идем, шул. Син продюсер ролендә уйныйсың, әйме? Без анда сниппетларда снимаем, клипларда снимаем. Миңа менә шундый творческий процесс ошый. Шул иҗатта куйныйсың. Куйныйм бөтен җирендә. Ярый, бик әйбәт. Яңа җырларга килгәндә, ниндирәк яңалыклар? Минем менә альбом чыкты. Үземнең туган көндә, 19 декабрьдә. Һәм инде анда рус телендә генә җырлар, чөнки мин татар телендә җырламаска карар кылдым. Минем яңа альбомда шундый кызык дуэтлар бар. Ул блогер-миллионник Эдвард Билл белән. Менә сиңа менә. Җәйкене шунда йөрдем. Андан соң Сайга дигән бер җырчы, аның җыры «Правда покорила меня тарат правда». Шуның белән һәм инде рэпер Эсчевский белән. Һәм үземнең сольный җырлар. Менә мин татар телен җырларыннан киткәч, кеше ой ничә инде бу дип уйлагандыр инде, монда Эдвард Билл. Между прочим. Югалып калмый торган кыз. Шуңа күрә мин бик шат булып чыкканга. Мин дә синең өчен шат, миңа калса безнең караучыларыбыз да синең фанатларың да синең өчен бик шаттыр. Һәм инде тагын бер кичкенә генә сорау. Менә бу синең образың. Нәрсә белән бәйле? Ул шундый генә теге сихрле дип әйтсәң дә дөрес булыр. Сихрле. Бүген мин инде үземнең детский образда түгел, шундый больше шикарная женщина һәм акыл тешләрен алдырдым. Икенен сразу, шуңа күрә бүген сорауларыгызга җавап дөрес бирмәсәм, значит, есть оправдание. Аңладым. Ярый, инде син дөрестән дә бик матур хатын кыз. Без синең белән, менә шундый матур хатын кыз белән кагыйдәләргә күчәргә әзер дип уйлыйм. Мин кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслеккә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Барысы да синең турында. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Киттек. Синең бит инде беренче бик популяр җырың ул Малай на белом барсе, әйме? Шул җыр турында сөйләшәбез хәзер. Әлеге җырда ничә шәһәр бар? Синең җавап вариантларың. 4, 5, 6 яки 7. Син санап та утыра аласың, син җырлый да аласың. Синең җавап вариантларың. Кукмара не
как ты меня деп шымардан. Шахар керек емес. Татарстан. Аха. Журнал сөзі. Бір-екі шашылдырмыз бәлки. Так, қазір айтам мен сізге. Айтайлы. Дүрт шахарды білесің, әйме? Ненде шахарларын санай аласың ма? Кукмара, Шымардан, Питер. Оқырғысын әсәм екен анаға. Пока ты шнур в Питере пьет, мы собак копаем. Мы говорим, сейчас я кишка сверки обругал или просто потерял. Вместо слов I love you, мы сильно я там говорю. Нам не нужно всегда баклажан, у нас үш ответ yok, дүрт. Значит, дүртінші шағарыны білмеймін. Татарстанны шутлаған сөзді бәлки. Бәлки. Хәм бір жауап түгіл 6. 6 шәһәр. Хәзір сеңа сонап кетем. Демәк, Чилны, Баулы, Мамадыш, Кукмара, Шымардан. Шымардан біздің кірмей ол ауыл, әйме? Питер һәм Соба. Соба. Самый главный шәһәр. Ничек ұнытырға мен могла, мама дыш. Ешо. Яры, менә синең белән рәхәтләнеп, хәзер күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Йоу! Лейна, бірінші булып, нәрсе сойлайсың, дөреслекме, гамәлме? Дөреслек. Син бейсіз, müstakil қыз, әйме? Үзіңә күпме ақша түгәсің, тұтасың? Ойғамы? Ойға. Косметолог, косметика алу, бизәну, шеш ясату, тырнақ ясату, менә барысы өчен. Біз аны бірәмләп тә санай аламыз. Вообще, менә бьюти, ул менің барысы да рекламаға эшләнә. Бұлай үзіме 210 мың тұтамдыр мен. Менә бу 210 мыңға нәрсе кірі? Қарибыз мы Сбербанкта. Әйдә, қарибыз. Ресторанда ашыйсыңмы? Ой, только ресторан, по сути. Наверное, там будет. Менә шуңа китәдер инде. Мен думаю, да. Так, октябрь. Менә ашабыз без октябрьне. Күренәме? 445 мең, дуслар. Киткән уже, юк. Одежда, обувь 35 мең. Налоги 28 мең. Әфәрин, біз мұны бик хуплайбыз. Кафе, ресторан 21 мең киткән. Супермаркет 21 мең, парфюмерия, косметика 14 мең генә киткән монда. Каян җыйган икәнсең бу 440 мең? Монда менә переводлар бәлки әйме? Перевод инде бу, әйе. Кемнәргә перевод ясыйсың? Кемнәр микән соң? Дуслардыр инде. Берсе сорый дигән. Дуслар, квартира, бөтенесе инде кирәк булгач кемгәдер җибәрәм. Карта Таро, расклад. Ышанасың әйме? Ышанам. Мен кызым безгә бик җентекләп җавап бирдең. Бик зур рәхмәт. Инде акчалар кирип торсын, акчалары чыга торган җирдә булсын. Рәхәт тормышлар сиңа. Мен кызым без күчәбез киләсе торуга. YouTube аккаунтыңда бірінші шортс, видео түгіл, шортс, қойсы датада қойылған. Бұлар бүтінісі де март, әйме, бүтінісі де 21-ші ел, 25-сі ме, 26-сі ме, 27-сі ме, 28-сі ме? Так, бүтінісі март, емегіз, қойсы күнде менне шолай қияланып кетірген мағым екен. Міне, әйді қарыға әлі. Қойсы даты болырға мүмкенім? Қойсы күн? 27 деп ойлым. 27. Әне үшін 27? Ойның ақыры, мұндай әзірек ойлап та қоясың, енді шортс кіртірге керек деген. Кіртіп қоясың, 28 енді тігі слишком ой ақыры. 27 міне идеальныға. Әйе, түгелгіне келіп отырайын. Әйе. Ярый, алдық жауапны. Хәм дұрыс жауап? Түгел! 28-де! Ярый, бігейбет, Лейна, бігейбет. Бізге ұшы, сенің қораушыларыңа да шулай ұшы яшақ. Дұрыслекке кәғімелге көшәбіз. Нәрсе сөйлебіз? Дұрыслек ме ғамәл ме? Ғамәлләрігізден қорқамын сіздің шуға көрі дұрыслек. Әйдәп тоғын бір қоғыйда.
Әле мин аны әйтеп бетермәдем әмма сиңа, әгәр дә син 2 дөреслекле сөйлисең икән, Әйе, өченчесе гамәл булырга тиеш. ярар. Киттек. Дөреслекле сөйләдек, дөреслеккә сорау. Барыбызны шакка торган яңалык турында сөйләшеп китик. Син инде үзеңнең ярамый граммаңа шундый пост куйдың, син татар эстрадасыннан китәм дисең, татар эстрадасыннан арыдым дидең. Пусть плетут интриги, врут своей аудитории дигән сүзләрне кемгә кагылышлы булды икән бу сүзләр? Дина Нигъмәтуллинага. Дилә Нигъмәтуллинага? Әйе. Шулай ук әлдә бетмәдеме ул сезнең милләшләрендәге конфликтларыгыз? Безнең анда суд булган вакытта Әйе. без аны беренче сөйләмәдек. Ул аны нәрсәгәдер үзенең шунда Ярамый граммага. Әйе, сөйли башлады. Җөптер бүтән кеше, мине бүтән кеше гел шулай итеп теге хейт итә инде. Шуңа җавап итеп мин зур видео анда төшергән идем. Әйе. Барысындагын сөйләдем. Аңлаган кеше аңлады, аңламаганы аңламады. Инде менә бу эстрададан китү дигән сүз, минем әле менә балалар күп тыңлый бит инде мине. Минем үземнең концерт куясы килгән. Чөнки үзеңнең Акчаңай районнарда йөрүгә акча җитми аны хәтле. Әлбәттә, ул бик күп акча сорый Әйе. Монда переводаның теге яртысы үзем былай түләрем инде минемегез, анда бит ничәләй бер түләргә кирәк. Без Пушкинский картага заявка бирдек. Миңа Мәскәүдә аны одобрять иттеләр, ә Татарстанда юк. Ә ни өчен дип уйлыйсың? Менә мин аны вообще аңламам. Син бит инде яшь артист. Мин яшь артист, минем татар җырын бар кешегә таратасың, әйме? Әйе, минем монда үземнең балаларым имегез. Вообще менә Татарстанда иң популяр балалар арасында җырчы ул мин дип әйтә алам. Миңа аны бирмәделәр. Ә бүтән ниндидер анда уже артистларга кемнең акчасы бар үзенә концерт куярга, аларга бирделәр ул картаны. И мин былай дип уйладым да, мине менә шулай дип анда дагы поддержать итмәсәләр, нәрсәгә мен вообще татарча җырлар чыгарга тиешсең дигән сорау белән үземә бирелдем мин. Шуңа күрә барысыдан сер сөйли инде анда. Булды, всё. Миңа кызык түгел татар эстрадасында җырларга. Үземә кирәклене мин алдым. Мин районнан килгән, Кукмара районыннан килгән. Барысы да үзе теге тырышып, миңа кеше ышанды дип әйтим инде. Команда ышанды миңа. И минем җырны бүтән кеше белде дә. Булды. Әйе. Мин канәгать. Сине канәгать, ләкин сине Татарстанда яраталар һәм менә тагын бер шундый четерекле сорау, әйме? Татар телендә җырлар язу, татар телен популярлаштыру, ул бит инде синең дә максатың иде. Әйе, Син шул. хәзер ул максаттан баш тарттың. Булды, хәзер инде яңа артистлар күп. Теге ничектер яшьләргә яза торган җырчылардагы килде инде. Минем менә алда рус эстрадасы дип ышанам инде. Мин не хочу теге барып анда русский эстрадасында булып чыкмады дип Элвин Грей шикелле обратно кайтырга, опозориться итеп инде. Шуңа күрә барысы да булса, мин шат булырым. Әйе. Демәк, күз күрер. Без ышанабыз синең рус эстрадасында да популяр булуыңа. Инде әгәр дә бик каты популяр булып китсәң, тагын безгә килерсең, яме? Яра. Көтеп калабыз. Ярый, рәхмәт синең ачык җавабыңа. Күчәбез киләсе сорауга. Син 5000 купюраны күрсәтеп, акчаны күрсәтеп, бәлки хәтерлисеңдер. Мин бабайны эзләргә чыккан идем. Менә бу 5000 купюраларны элдем. Мин аны таптым, бабайны таптым, миңа кайтарыгыз дип 5000 купюраны күрсәткән идең видеода. Менә шул 5000 купюрада, акчада нинди шәһәр сурәтләнгән икән? Хабаровск, Мәскәү, Ярославль, Санкт-Петербург. Петербург. Әйе, чөнки анда ширкәүләр юк иде, анда шундый здание минималистичный. Петербург дип уйлыйм. Алдык җавапны һәм дөрес җавап. Юк, дөрес түгел. Хабаровск дөрес шәһәр, дөрес җавап. Без моңа бик шатланабыз. Һәм күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Син әйтәсең? Гамәл. Син актерлык турында сөйләгән идең, әйме? Син актерлык булыша дип тә сөйләгән идең. Сиңа хәзер шундый кызыклы бер гамәл. Сиңа хәзер күз яше чыгарга кирәк. Ой, бу булмый. Өйрәттеләрме күз яше чыгарырга? Станиславский кагыйдәсе буенча проживать итәргә кирәк. Монда проживать итеп утырсам, безнең җитәргә.
Ну, идея попробуем. Әйдә. Безгә шундый кызык. Нәрсә эшләргә кирәк күз яше чыгарыр өчен? Белмим, хәзер чыгаруга турында уйлыйм. Дивер, әйдә. Мин сиңа мишәтләнәм. Грустный музыка куйшырга кирәк. Мин үзем дә шулай җырлап утырам. Хәзер. Кызларда шундый хәлләр булгалый. Сезгә моңсу вакытта тагын да моңсурак булсын өчен без моңсу җырлар куябыз. Cringe. Чыгамы? Чыга. Чыктымы? Менә бу күзләрдә инде шуның кадәр менә моңсулык, күз яшы чыгарлык. Шундый моңсу кеше инде мин. Әйе. Эштә. Әлеге актерлык осталыгы белән үзеңнең шәхси максатларыңа ирешүдә әлеге алымнарны кулланасыңмы? Кулланам, кулланам. Шулай елап та җибәрәсеңме? Кирәк булганда. Елап ук түгелдер. Теге, әзрәк характер күрсәтергә. Елыйм мин кеше күрмәгәндә, бу беренче тапкыр камерага елау булды Я, бай. эксклюзив. Хотя мин өйдә, хәзер мин сезгә тагын бер видео күрсәтәм. Кызык бит инде. Әлбәттә. Мин өйдә ничек җырларны яздырганны күрсәтәс килә. Әйдә. Шулай итеп утырам мин төнлә белән. Шулай елап җырларыңны язасың инде. Елыйм, җырлар язам. Үзем шулай итеп проживать итәм үземнең. Үз язган сүзләреңне барысы да синең күңелеңнән чыга инде. Әйе, шуңа күрә алар шундый танцевальный булып кына звучат на самом деле. Шулай итеп яшьләр белән язган. Тем более яңа альбом. Анда ул альбомны тыңласагыз, анда минем менә беренче мәхәббәттә түгел, шул мәхәббәт турында да бар. Эдвард Билл белән мәхәббәт турында да андай җырладым инде мин. Шундый инде мин хыялый кыз инде. Хыялы инде, иҗат кешесе. Иҗат кешесе шундый була инде. Ярый. Димәк, актерлык осталыгы белән рәхәтләнеп кулланасың. Сиңа ул булыша, инде ул осталыкларын да тагын да әйбәтләндерергә дип ышанып калабыз. Теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. Син шәпләп күз яшьләреңне чыгардың, күчәбез киләсе сорауга. Менеджерың турында сөйләшеп киттек, әйме? Менеджерың белән син инде күп эшлисең дип беләм. Беренче айдар инде 4 микән, Берничә 5 ай. микән. Алар гел алмашып тора инде. Ни өчен? Синең белән эшләп булмый. Эшләп булмыйдан түгел. Не устраивает? Ага, сине. Әйе. Сиңа ошамыйлар. Әйе. Мунсашый. Монсы әле, әйме? Ярый, әйдә шуның турында сорап өлгерим мин, әйме? Әле алмашынмаганда. Димәк, директорыңның WhatsApp шелтәрендәге статусы нинди? Ничегрәк яхшы беләсең икән? На работе занят. На работе ловлю мышей. На работе ищу таланты. На работе не звоните. Юк, шалтыратканны ул все-таки хочет. Не звоните була алмый, димәк? Әйе, не звоните була алмый. Ловлю мышей андай әйбер язырга не может ул. Ищу таланты дип тә не может. Талантны Ул эзләми? табыла. Әйе, таланты бар инде. На работе занят. На работе занят дигән вариантны алабыз һәм тагын бер ялгышабыз. На работе ловлю мышей дигән статусы. Ужас! Хәзер сиңа аның белән сөйләшеп алырга кирәк. Ладно, күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Дөреслеккә гамәл. Дөреслек, тагын бер дөреслек, әйме? Беренче продюсерың синең 5 ел элек барлык килде, әйме? Әйе. Әлеге продюсер белән эшли башлагачыннан син әйттең бер интервьюда, синең
контрактқа қол қойғашынан менің башқа тырмышым башланды деп. Менің контрактқа қадарғы тырмышым юққа шықты, мен атырнанттым. Һәм инде үзеңне яңа исем белән дә инде әйтсеннәр минем яңа исемне дип әйтә башлады. Үзеңнең иске исемеңне оныттык. Мен аны турында монда әйтмәячәкмен. Шунысы кызыклы. Ни өчен үзеңне элекке исемең белән бәйләмәүләрен телисең? Барыбер менә шул исем ул гаилә өчен, якын дуслар өчен. Лейна инде ул Казанда туган, ул инде артист. Ул җибеп утыра торган кыз түгел. Лейна исеменә бөтенләй бүтән характерлар кергән. Шундый кызыклы факт, мин менә аны шулай итеп әйттем, мин башта Лейна, ул бүтән кешеләр, хәзер алар уже менә бөтенесе миндә. И хәзер инде мин иногда шулай утырам дагын, и үземне югалттым дип тәген уйлыйм. Чөнки мин Лейна микән, ләкин һаман шул Кукмарадагы кыз микән дип, менә шуңа дагын уйлап утырам инде, күп уйлар инде минем башта. Лейна ул дерзкий. Юк, бар сораулар белән утырмый торган. Утырмый ул. Всё, ул үзе, ул самый лучший, иң матур. Концертта дагы юк аңа, кто бы сравнился с ней. Вот так. Инде менә минем эштәге әтиәне биргән тәрбия, инде ул күбрәк җаны белән уйлый. Менә шулай. Йөрәге белән, җаны белән. Шуңа күрә миндә идеальное сочетание и бу бар. Ләкин менә кайсысын сайларга, кайсы кыз син? Лейнамы син әле Кукмарадагы кызмы син? Авырлыклар чыкмыймы? Юк. Үзеңне яратсаң бернинди дә авырлык була алмый. Әгәр дә мәсәлән синең яраткан кешең барлыкка килсә, бәлки ул барлыр да. Юк. Җавапны алдык, рәхмәт. Әгәр дә менә шундый кеше барлыкка килсә, ул сине кайсы яктан беләчәк? Кукмара кызы дип мәле Лейна дип. Бүтән яктан. Әле аның бүтән яклары да бар. Безгә ачылмаган яклары да бар. Ярый. Менә шул әйдә әзрәк кенә ишекне ачыгы, шул ачылмаган якларның яклары турында 3 факт әйтәле. Менә Лейна һәм Кукмара кызының уртасында нинди кеше? Требовательный. Характерный. Һәм баланста татырган, әйме? Баланста татырган, финанста татырган. Бүтән нәрсә. Әлбәттә. Хатын-кыз менә өчен хатын-кыз. Үзендә күп рольләр күрә, үзендә күп рольләрне күрсәтә, кешегә дә үзендә генә күрә түгел. Шәп. Контакте аккаунтың бар синең, әйме? Һәм әлеге аккаунтыңда ничә сылтама теркәтелгән? Анда бар синең подробная информация дигән бер сәхифә. Сообществомы бу или страница? Синең страничка. Ничә сылтама икән анда? Синең җавап вариантларың күбәү. 13, 15, 17 яки 19. Ой, авыр инде бу. Шулай итеп хыялланып кирәкмәгән кирәкле вакытта шунда прикреплять итеп утырам инде мен бу сылтаманы. Аларың да дөрестән дә уннан артык. Булсын 17. Булсын 17. 17 дигән җавапны алабыз һәм дөрес җавап түгел. 19. Тагын 2 генә, әйме? Ялгыштым. Без синең белән рәхәтләнеп күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Гамәл, давайте, гамәл. Гамәл. Да, гамәл. Лейна, мен калса, син безгә бик ияләштең. Мин дә бик ияләштем сиңа. Безнең тамашачыларыбыз да инде җылынды. Әйдә, рәхәтләнеп бер шәп гамәл кылабыз. Давай. Әйдә? Син миңа башта әйт. Син бу гамәлне кыласыңмы, кылмыйсыңмы? Кылам. Всё. Мин сүз алдым. Киттек сиңа гамәл. Дилән Яматуллина ашылдыратып. Миләшләрем җыры белән булган конфликт онытылганына инанырга. Һәм әгәр дә теләгең бар икән, гафу үтенергә. Әгәр дә ул гафу үтенсә, бәлки. Судның әле менә результаты юк. Без аның белән бер территорияда да булмыйбыз, сөйләшмибез дәген, общаться да итмибез. Ул миңа
нельзя грамда подписаться итті, мен аңа итмәдім, мен аны полностью игнорирую. Тем более шолдыратырға. Материалларны дағын шығаралым, это же конфиденциальная информация. Шуңа күрә ғафуттық сенде әйтәз бірәсә бүтән нәрсә уйлайбыз. Әйтәз тағы бірәсә уйлайбыз. Әйтәгіз әлі Раилге шолдыратабыз. Әйдегі шығатабыз. Лыйны шыға башлады. Давай с Эдвардом Биллом что-нибудь придумаем. Ой, Эдвард Билл, это вообще ужас. Там еще хуже, ребята. Там хуже, чем с Зелени Гуатулиной. Нишен? Про суд? Пока нет. Аның белән дә элемтә юк. Аның белән дә юк. Ну, Ләкин жыр бар. Жыр бар. Мен аңа яздым. Жей күні бардым мен анда. Ул мені Мәскәүгә күчендергә сорады. Мен китәсе идем. Инде чемоданнарны җыеп булды. Андары соң аның анда оягы белән проблема иде инде күргән сестрин. И бармадым. Шул гына сәбәп. Мөнәсәбәтләргә каралмадымы анда андый-мондый? Нәрсә? Мөнәсәбәтләргә каралмадымы андый-мондый? Мөнәсәбәтләрдә булды бугайдан да белмим инде. Нәрсәдер булды инде шул. Тукта. Монда тукталырга кирәк. Гафу итегез, монда тукталырга кирәк. Эдвард Билл белән. Сезнең мөнәсәбәтләрегез булды. Отношениеда түгел инде ул, шундый влюбленность. Влюбленность. Ул миңа әйтте, бергә булабыз диде. Менә ул сине Мәскәүгә чакырды. Чакырды ул мине, мин әйттем. Мин Татарстанны калдырмыйм дидем. Шулай ук әйттем. Я не оставляю людей, которые мне помогали в Татарстане, дидем. Диләгә шылратмадык. Эдвард Биллга шылратмадык. Раилгә шылрата алабыз. Можем әйтергә, Раил миңа срочно синең әйдә акча җибәрергә. Акча җибәр әле. 30 мең җибәр дигән. Киттек, әйдә шылратабыз. Ничек уйлыйсыз, бирәме юкмы? Миңа калса бирәчәк. Миңа калса бирмичәк. Алло. Алло, Раиль, привет. Можешь говорить? Ну, если недолго, да. Раиль, миңа, короче, 30 мең кирәк, и срочно в долг на 10 минут. Ниче? 30! Уйды қоянды, берем дейні. 30 мең юк, что ли, сине? Ну, булса да, как бы, өзіме керек. Все, яра, Раиль, рахмат. Для чего тебе надо? Да просто инде. Косметику Ай, аласың. Яра, все, Раиль, давай. Давай, пока. Бирмәде курак зәле. Демәк, шын Мен белдем ул. Әйе, хәзер мен Раилны яңа яктан ачтык. Ярар, гамәл кылынды, киттек, күчәбез киләсе турга. Шундый җырында, шундый сүзе ничә тапкыр кабатлана? 14, 16, 18 яки 20. Так. Шундый, шундый, шундый. Подождите. Шундый, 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 шундый да сагындым. Моңа, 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 син ярсу жанымның. Нура, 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 алсу таңымның. Шундый сагындым, шундый сагындым. Второй куплет. Нишак припев булган белергә кирәк тәмле хәзер. Шулай. Бер сүз әйтмәдең, ни хәбәр бирмәдең. Дөнен килгән, ул да син идең, нигә килмәдең, ни хәбәр бирмәдең. Миңа кадәр җаным, кайда идең. Аха. Там еще один припев. Значит, у нас 14, 14. И хәзер там анда бар бридж. Хәзер әйтәм. 14-кә тагын 7-не 21. Ой. Күтүзеле. Так. 20. 20. Түгел. Әйе. Алмаштырамыз җавапны. Юк. Ярар. Киттек. Дөрҗа. Түгел. 18. Дуслар, сез дә санагыз. Без күчәбез әлегә дөреслеккә гамәлгә. Киттек. Дөреслек. Тагын бер дөреслек. Әйе. Шундый җыр турында синең белән сөйләшеп киттек, әйме. Әлеге җыр Марат Яруллин белән язылды.
Беренче булып дуэт яздырырга ким килде? Ул. Ул килде, сиңа килде. Аха, бу инде 21 елда язылдырылган җыр, әйме? Әйе. Әлеге җырга клип та бар иде. Шикелле, ләкин аны әлеге клипне хәзер табып булмый. Клип түгел, ул шундый 1 минутлык снипет иде. Ул YouTube'да да, ВКонтактеда да бар ул. Әйдә сөйләшеп китик Марат турында, әйме? Ул вакытта җыр чыккачыннан сезне тыңлаучылар, сезне караучылар, сезнең мөнәсәбәтләрегез кырыла башлады дип уйлады. Әйе. Нәрсәләр булды? Хәзерге вакытта нинди мөнәсәбәтләрдәсез? Хәзерге вакытта сөйләшмибез. Булай итеп исәнләшәбез буга, әйе. Бер-беребез артыннан Инстаграмда карамыйбыз, подписаться итмибез. Бик күп әйбер булды инде анда, если честно. Әйдә кыскартып сөйлик. Шундый җырын ул үзенең альбомына тыкты. Әйе. Альбомда аның үзенең фотосы бит инде. Әйе. Мине никто не предупреждал. Безнең анда икебезнең обложка торган җыр, аның үзенә генә күченде. Һәм анда Марат Яруллин Лейна булды. Без бит аны чыгардык Лейна, Марат Яруллин. Шунда конфликт. Ул аны миңа әйтмәде. Ул гына түгел әле анда. Андан соң бер сабан туйда аның дустында выступать итәргә бардым мин. Аның дусты миңа әйтте, аның музыкантлары миндә уйнашак диде. Мин шуңа күрә ул авылга бардым. Акчага түгел, бесплатно бардым мин анда. Нинди авыл икән хәтерләмим. Интернетта. Әйе. Мин бардым. Минем чыгыш, мин аның дустына әйтәм, музыкантлар кайда килсеннәр ди миндә. Мало того, что ул выступил и анда сделали игру и все ушли со сцены. То есть меня никто не объявлял там. Там вообще меня никто не ждал. Я думала, ну раз зрителей собрал, сразу мен чыгырга тиеш бит инде. Артистлар шулай поддерживать итәргә тиешләр бер-берсен. Аның дусты китте музыкантларны алырга, ул килде и миңа әйтте, Марат үзенең музыкантларын сиңа бирми, диде. Без анда төнне белән репетировали. Аның музыкантлары миңа булышырга теләделәр. Ул юк диде. Мин анда расымында Казанга кайттым тагын нәрсәдер булып алды буга әле анда. И мин аны черный спискка тыктым да, заблокировать иттем дәген, чтобы ул миннән тоже отписался. Мен калса синең менә шундый синең кыйммәтеңне белмәгән, синең белән шулай итеп мөнәсәбәтләр кырган кешеләр аркасындадыр да синең татар эстрадасыннан китүең, әйме? Әйе, нинди кеше булса да, алар минем менә шундый аларга булышуны Марат турында әйтмим хәзер. Алар принимают за слабость. Шуңа күрә над Лейной можно посмеяться. Да, надо мной можно посмеяться, мин үземнән көләм. Но если ул ниндидер кеше, да, если даже ул мен белән анда дуэт записал, надо мной нельзя смеяться и угорать. На камеру можно. Без камеры уважайте меня, я такой же артист. Просто у меня такой образ для людей. На самом деле, мин такой серьезный человек, и я отношусь ко всем с уважением. Хочу, чтобы тоже меня уважали. Рәхмәт сиңа бик зур. Янәдән ачык җавап бирдең. Күчәбез соңгы сорауга. Тимә тапшыруның 3нче турында беренче кайсы җыр тәкъдим ителгән иде сиңа? Яратканым бер генә, елама, ярсыма, килсин, парым син. Бу Шахзат белән булганмы? Тимә тапшыруны дуслар сездә карагыз. Елама, ярсыма. Елама, ярсыма. 3нче турны син исеңә төшердеңме? Төшердем инде, анда тара-та-та-тара дип башта кылган. Юк, ул түгел. Дуслар, миңа Лейна бик матур итеп елмайды. Мин инде миңа каршы килә алмыйм һәм ике дөрес булмаган җавапны алып атам. Елама, ярсыма түгел, парым син түгел. Димәк кала яратканым бер генә яки килсин. Юк, яратканым бер генә җырын ишеткән. Минем сүзнең тапшыруда килсин дип уйлыйм. Килсин дип уйлыйсың, әйме? Әйе. Ярый. Алабыз җавапны. Һәм дөрес җавап. Түгел. Менә шундый хәлләр һәм тагын бер соңгы тапкыр рәхәтенә күчәбез дөрестлек яки гамәлгә. Димәк, Лейна, җаным, нәрсә сөйләбез? Дөреслекме, гамәлме соңгы тапкыр? Гамәлдән куркам мин, если честно. Әйдә,
дөрөслек булса инде бүген тапшырды локомотив дөрөслек. Әйдә, дөрөслек, әйме? Синең үзеңнең концертың булды, бер ел элек, әйме? Һәм менә шул концертны эшләгәндә нинди авырлыклар белән син очраштың? Бәлки әлеге авырлыклар сиңа дәрес булгандыр. Дәрес булды. Һәм шуңа күрә мин башка концертлар эшләмәдем. Чөнки безгә бер кеше булышмады, спонсорлар юк иде. Үзебезнең акчага куйдык. Бу акча рекламадан эшләнгән акчадыр инде, әйме? Монетизация, шул прослушивание, просмотрга алган акча иде инде ул. Без анда минус 100 меңгә киткәнбез микән? Biz ул концертны мин аны видео өчен эшлисәйдем. YouTube'ка видео иде бу. Әйе, шуңа күрә анда аниматорлар да бар иде. Без анда кыйбатлы костюмнар тиктердек. Дөрес, әйе, бик матурлар. Әйе, биючеләр, музыкантлар, инструментлар сатып алдык. Андагы киткән акча ужас. Без моны хәзер бит инде YouTube'ка кертәсе бит инде. Һәрбер музыкантның менә инструментында микрофоннар записывать итеп утыра иде мине. Шул флешканы монтажерга бирделәр дәген, шул видео өстеннән куерга, чтобы все круто было. Шул флешканы югалттылар. Ничек инде синең бүген концертың шәлпәрәмә килеп юкка чыкты? Без аны видео өчен эшләгән идек. В итоге концертта юк, тавышында юк, видеосы да. Ул бит видео бар YouTube'да. Бар. Аның тавышы юк. Ничек инде? Аның тавышы камерага язылган тавыш. Алла. Әйе, аны бер кеше карамый. Анда 3000 просмотр ул барады. Вообще кызык түгел инде ул такты. Матур инде. Ну, синең мәсәлән үзеңнең бәндәң булды, әйме? Анда кызлар гына, ул беренче тапкыр булган нәрсә. Анда гитарист та кыз, пианистка да кыз, барабанда да кыз утыра, әйе. Һәм алар барысы алсу чәч белән синең элекке чәчте сиңа, әйме? Мен калса ул да бик матур күренеш. Әйе, без менә шул концертный программаны күрсәтеп, үзебезгә Пушкинский карта сорыйсы идек. Ну, булмады инде. Димәк, инде шул беренче концертны куйгачыннан башка концертлар куймаска дип карар кылдың әлегә. Әйе, ләкин бу булачакмы? Менә син альбом чыкты, әйме? Яңа концертлар булачакмы соң? Юк. Бу чисто для цифровых чисел. Зарабатывать на монетизации. Шуның өчен генә. Шуның өчен генә. Это чисто. Синең инде популярлыгыңны арттырачак менә калса, җырларны тыңлагачыннан сиңа язылачаклар, аннарсын бу кеше саны булгачыннан бәлки әле анда концертларда булыр. Әйе, аблай теге мин шундый корпоративларда выступать итеп йөрим. Менә хәзер Мәскәүгә бардым 24 декабрьдә. Анда шундый ничек әйтәсе, бай кешеләр чакырды мине. То есть анда менә ничектер поддерживать мине, монда юк. Без синең өчен җанатабыз. Рәхмәт. Лейна, шундый шәп, ачык кыз, кеше, хатын кыз. Сүзем юк. Безнең язылучыларыбызга, безнең караучыларыбызга бәлки теләкләрең бардыр. Балалар ки нәрсә генә булмаса да, сезнең битегездә гел елмаю булсын. Мин сезне бик яратам. Әйбәтләп укыгыз, әтия-нигезне тыңлагыз. Инде безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Һәм безнең шундый бер матур гына бүләгебез бар синең өчен. Менә шундый алсу төстә кәнәфи. Без синең белән матур итеп кәнәфиләргә утырып сөйләштек. Инде бу истәлек булып калсын. Рәхмәт. Бу минем өчен. Менә королева как будто утырга тиеш. Әйе. Әйе, рәхмәт үзер килүеңә, вакыт табып килүеңә. Инде сиңа алда яңа уңышлар теләп калабыз, яңа җырлар көтеп калабыз. Инде тагын да популяр булырга. Ура! Рәхмәт. Инде сез дуслар безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылырга онытмагыз, комментарийлар языгыз, лайклар куегыз. Һәм яңа чыгарылышларны көтеп калыгыз. Без сезнең белән сау булашабыз. Безгә бүген Лейна килде һәм киттем. Сау булыгыз, хуш-хуш.